Мөмкин кадәр намуслы булу, сүзеңдә тору, дусларга хыянәт итмәү, дуслар белән һәрвакытта да дустанә яшәү, мал байлыкны әхлактан өстен куймау, үзеңнең элгәрләреңне, әти-әниеңне, әби-бабаңны догаңнан калдырмау, дип уйлыйм. Мин бик күп сабак алдым дип исәплим ике әбидән. Ике әбидән, алар икесе дә намаз ияләр иде, ураза тоталар иде. Алар революциягә кадәр абыстайлардан тәрбия алып, мәдрәсәдә укып яшәгән. Шуңа күрә дә алар миңа менә бу әхлак җәһәтеннән, милли гореф-гадәтләр җәһәтеннән бик зур, бик зур сабак бирделәр дип исәплим мин. Менә шушы әбиләр рухына мин бүген багышлар идем, әлбәттә, әгәр дә бүген менә чыкса китабым. Аларның мәктәбе миңа калса бик зур мәктәп булган. Иң яраткан татар ризыгы, дөресен әйткәндә, итле белән бәрәңге турап эшләнгән бәлеш, әлбәттә. Аны көн саен ашап тора торган ризык түгел, әлбәттә. Әлбәттә, татар ризыгының һәммәсе дә искиткеч тәмле ризык. Ул инде гасырлар дәвамында шулкадәр шәкелләшкән, шулкадәр камилләшкән ризык. Безнең ризыклар гомумән бөтен дөньяны ризыкландырырга лаек дип саныйм мин. Чәкчәк янында яңадан дистәләгән, йөзләгән татар ризыгын куеп булыр иде. Әйе. Һәм аны дөньяның теләсә кайсы халкы, миңа калса, яратып ашар иде дип уйлыйм. Әйе. Бик зур югалтулар хәзер минем инде кайберләр артта калды. Ул беренче чиратта инде әти белән әнине югалту. Ул әлбәттә вакыт дәвалый дисәләр дә, ул бик авырлык белән дәвалый. Адәм баласы дөньяда тума ятим кала. Күзгә күз кала дөнья белән бергә бер. Менә шушы вакытта сынмау, сыгылмау һәм аларның рухын рәнҗетмәслек итеп яшәү дәвере башлана бит инде. Әлбәттә, без әлеге сынауны да үткән кешеләр бит инде. Җавапсыз мәхәббәт ул синең үзеңдә ниндидер җаваплар әзерли. Синең мәхәббәтеңә җавап бирүне кирәк тапмаган. Шул кыз алдында үзеңне исбатларга тырышасың. Ул сиңа барыбер дә көч бирә, илһам бирә. Һәм менә шул, миңа калса, бу бик зур этәргеч адәм баласына. Кеше бит менә шул кире кагылган мәхәббәте каршында үзенең бу мәхәббәткә лаек икәнен исбатлап яшәргә тиеш була. Менә ул шуның өчен кирәк тә дип уйлыйм мин, беренче чиратта. Минем һәрчак күңелдә йөри торган бер гыйбрәтле гыйбарә бар. Аны безнең күренекле әдибебез Марсель Галиев иҗат иткән. Талантларын күтәрә алмаган илне талантсызлар күтәрәмгә калдыра, ди. Менә бу, миңа калса, бик тә универсаль гыйбарә. Илнең иң зур милли байлыгы талант, алар шушы талантның күрә белергә, күтәрә белергә тиешле. Ахыр чиктә илнең бизнесы да, икътисады да, мәдәнияте дә, культурасы да, гомумән, бөтен өлкәдә дә профессионаллар тиешле бәясен алганда гына ул ил һәрвакытта да үсештә була, ул ил һәрвакытта да алгарышта була. Әйе бит.